Синең белән минем танышу мин туганчы ук башланып китте. Мин әле юк идем, ә син мине инде бик көттең. Мөгаен, син мине бер нәрсәне көтмәгәндәй кебек гомер буе көткәнсеңдер. Һәм син мине бөтен йөрәгең белән яраттың. Мин һәр вакыт белә идем, син мине көчле кулларың белән тотып алырсың. Нәкъ менә син барлык укытучыларымнан да сабыррак һәм игътибарлырак булдың. Улым, кил монда! Улым, сак бул. Монда белемле булу кирәк. Нәкъ менә син бу дөньяны яратырга һәм танып белергә өйрәттең. Әйдә, хәзер менә сәгә кергән юк, бусында булып калса. Вот, әйдәле. Әйдә, хәзер икенче кулыңны куясың. Менә шулай. Молодец, молодец. Тиз өйрәнәсең, улым. Син һәр вакыт мине кайгырта идең. Үзенчә инде тырыша идең. Мин сине бик нык сагынам. Мин беләм, син бик күп эшлисең, ләкин барысы да безнең өчен. Хәтерлисеңме? Зур чәчәк бәйләме белән иң беренче 1 сентябрьне линейкада син горур һәм бик көлке идең. Әйтерсең, беренче тапкыр мәктәпкә мин түгел, ә син килдең. Син минем уңышларыма һәр вакыт шатланасың. Син мине башкаларны хөрмәт итәргә өйрәттең. Синең дәресләрең минем хәтеремдә мәңге калыр. Син минем шөгылемне хуплыйсың. Чәчләрендә саф көмеш. Ни генә күрсәң дә яшәүдән бизмәдең. Минем әтием. Син минем таянычым, синдә көч, син намуслы, син нечкә күңелле. Һәр кемгә әти кирәк. Улым, безнең туган табигатыбыз бик матур. Шуның өчен аны акыл белән кулланырга, сакларга һәм яратырга кирәк. Беләсеңме? Әгәр дә миннән сорасалар, дөньяда кемнең әтисе иң яхшысы дип, минеке диярмен мин.